Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Күрше фатирдагы тавыш 5 елга якын йокларга берми. 18:08 йортында яшәүчеләрнең зарлары нигезлеме? Габдулла Тукай яр буен танып булырмы? Реконструкцияның икенче өлеше ахырына якынлаша. Чаллы татар драма театрында премьера. Беренче тапкыр яратылмый калган ярлар әсәреннән видео өзек. Зәбистәсенең 18:08 йортында яшәүчеләр күршеләреннән канәгать түгел. Беренче каттагы фатирларның берсен оешма сатып алган. Анда тавышлы җайланма урнаштырганнар. Подъезд өчен җаваплы белдерүенчә, әлеге проблемалы фатир хуҗасы белән алар 5 елга якын көрәшә. Прокуратурага, идарә итүче оешмага, торак инспекциясына, Комсомол районы башкарма комитетына да мөрәҗәгать иткәннәр. 28нче фатирдагы тавыш аркасында йоклый алмыйбыз диләр, берәүләр авыру сәбәпләрендә шуңардан күрә. Шум итинде ул. Әйтәмеш, менә бу аның өстендәге мужик инде вообще мин төннәр буе җакламыйм ди. Менә мине внучкага 2 тапкыр күкрәген операция ясадылар. Зрәгенә түгел бит, менә ишек төбендә тыңлап торасың, шумит прям как завод. Әлеге йортта торучыларның фатирларда тавыш көчен тикшергәннәр, нормадан тайпылышлар булмаган. Помимо жилых квартир, имеется квартира 28, которая не является жилым помещением, а принадлежит Ростелекому на праве собственности. И в этом помещении расположено оборудование телефонной станции. Жалоба у нас такая была, мы их вызывали, с ними вместе обследование проводили замеры шума официально. Замеры шума там не превышают допустимых значений. 2015 елга кадәр әлеге бинада мондый җайланма урнаштыру өчен милек хуҗаларының ризалыгы кирәкмәгән. Шуңа күрә Ростелеком оешмасы тарафыннан бернинди закон бозу очрагы да юк. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчый икән, яисә шатлыклы вакыйга белән бүлешәсегез килсә, безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 телефоны тәүлек дәвамында ялсыз эшли. Безнең хәбәрчеләр һәрчак ярдәм итәргә әзер. Шалтыраткач, сезне автоответчик сәламләячәк. Элемтә өчен үзегезнең номерыгызны калдырырга онытмагыз. Өлкәннәр университетында яңа уку елы башланды. Әлеге проект кысаларында пенсионерлар компьютер, хокук, финанс эшләре нигезләренә өйрәнәләр. Моннан тыш бу алар өчен менә дигән аралашу мөмкинлеге. Быел уку программасына яңа предметлар да өстәлгән. Тулырак хәбәрчеләр бездән. Өлкәннәр университеты Нур яшьләр үзәгеннән старт алды. Бирегә якын тирәдә яшәүчеләр язылган. Йөрүгә уңайлы. Студентлар арасында Мифтаховлар гаиләсе дә бар. Алар компьютерны үзләштерергә телиләр. Интернетта өйрәнәсе килә. Кыш көннәрендә чүп бит нәрсә булса өйрәнергә кирәк. Кешеләр белән общаться, туганнар белән, одноклассникмыз, друзьямыз общаться. Пенсия фонды оештырган Өлкәннәр университеты инде 9нчы ел эшли. Быел элеккеге фәннәргә туган як тарихы, психология, диннәр тарихы да өстәлгән. Шунлыктан шәкертләр саны да арткан 630 кеше. Бик күп иптәшләр таптым, без күп һөнәргә өйрәндек. Әлеңдә төрлечә иптәшләр таптык. Төрле әйберләргә өйрәнәбез. Безнең сәламәт өчен, безнең баш постоянно безнең эшли, әлеңдә яңа әйберләргә өйрәнеп йөрибез безгә. Бик зур рәхмәт. Укулар 3 ай бара. Январь аеннан яңа төркемнәр туплана, аннары апрельдә җыелалар. Теләүчеләр укуга теләсә кайчан языла ала. Нужно подойти в пенсионный фонд на первом этаже в клиентской службе в пенсионном фонде в 32-м комплексе, в 7-м комплексе. Есть бланки заявлений, и мы это заявление нужно заполнить, и все, его пригласят. А мы, значит, собираем все заявления и формируем в школах. То есть, чтобы пенсионеру не нужно было куда-то ездить, например, какой-то берем микрорайон. Дәресләр, исемлекләр төзелеп бетүгә башланып китәчәк. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Чаллыда өлкәннәр декадасы дәвам итә, шәһәрдә алар өчен бәйрәм чаралары, ярминкәләр оештыралар. Беренче төзүчеләрне өйләренә килеп хөрмәтлиләр. Шәһәрдә 130 меңнән артык пенсионер яши. Бу көнлек кысаларында аларның һәрберсенә ярдәм итәргә телиләр. Мисал өчен бүген 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче, 6-нче һәм 54-нче комплексларда яшәүчеләргә 9 тонна яшелчә тараттылар. Депутат мондый акцияны ел саен уздыра. Тукай яр буен яңартуның 2нче чираты тәмамлану ягында хәзер биредә җилләндерүчеләр эшли. Сукмак буенда кедр агачлары һәм куаклар утырталар. Җәй яңгырлы булганга күрә төзекләндерү бераз соңга калды. Шулай да җәяүле һәм велосипед юллары төзекләндерелде, яктырткычлар урнаштырылды. Суга төшү урыннары ясалды. Төзүчеләр агачтан пирс сыман ясалган мәйданчыкларны урнаштыру кыен булды ди. Элек территорияны үләннәрдән, чипләрдән чистартканнар. Безнең монда бик начар, бик балаларга уйнарга да урын юк, хәзер бик матур.
Бүтін жеріне мотор деп ясадылар. Мұндағы рахатлық, мұндағы хuzurluk, міне теге яқта менің малайым тұрана яң адымларда шығып, шуннан қышқырып қына сөйлешірлік міне. Шул хәлі рахат. Тукай яр буенда төзекләндерү дәвам итә. Киләсе этап 2018 елга билгеләнгән. Соңгы этапта Кыңгыраулы күпер белән 10 комплекс арасын төзекләндерәчәкләр. Гүзәл Шихапова, Луиза Сафуанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әлеге минутларда Татар драма театрында премьера. Сәхнәгә театр артисты Булат Саляхов язган яратылмый калган ярлар әсәрен куялар. Премьера алдыннан артистлар генераль репетиция оештырды. Биргә үзләренең якыннарын һәм журналистларны чакырды. Спектакльне сәхнәгә кую өчен 2 миллион сумга якын акча киткән. Исегезгә төшерәм. Җыенчалы Татар драма театры 500 мең сумлык хөкүмәт гранты тоткан иде. Бу акчалар шуңа тотылган. Икмәкне җеп белән кисәргә кирәк. Şimdi җиптә ипи балчыклары хәле. Ипи җеп белән кисәргә кирәк. Бөек Ватан сугышында төрле авыллардан, шәһәрләрдән килгән хатын-кызларны урман кисәргә җибәргәннәр. Көн саен паёк бирелә. Әгәр норма үтәлмәсә, анысыннан да кыры каласың. Авырыш, ачлык, кыерсытулар. Бу 14-20 яшьлек хатын-кызларда качу теләге уята. Ә качкан вакытта тотылсаң, атып үтерәләр. Сәхнәдә хатын-кызлар күргән авырлыклар гына түгел, мәхәббәт, дуслык та сурәтләнә. Татар кызы Илсияр, немец кызы Анна-Мария, рус кызы Екатерина, авыр шартларда яшәү михнәтләре шул кызлар язмышы аша сурәтләнә. Алар турында хәзер берәү дә уйламый да, аларның санын белүче дә юк. Әвлай саный башласаң, сугышка караганда күбрәк үлгәннәр алар. Менә шул турыда нәселсез калдырганнар безнең ул сырда. Шуның өчен минем йөрәгем әрнеп, менә шушы пьесаны яздым. Әсәрне сәхнәгә куяр өчен Башкортстаннан режиссер Илсур Казакбаевны чакырганнар. Спектакльдә 10-дән артык артист катнаша. Яратылмый калган ярлар әсәре 7-8 октябрьдә куелачак. Бер генә сорау бар. Ни өчен безнең буынны заман аямаган? Ни өчен? Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә искәрсә соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелләр теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Впервые в Набережных Челнах. Любимая Индия с 28 сентября по 8 октября. Выставочный центр «Экспо Кама». Московский проспект 140Б. Кадерле дуслар, сезне 26 октябрь көнне 19 сәгатьтә Сара Садыйк көйсендә концертлар залында популяр җырчы Раян Садриевның өр яңа шоу программасында көтеп калабыз. Дәртле җырлар бездән, яхшы кәеф сездән.